Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина алга таба койбер темалар турында. Шәһәрдә җылылык бирү сезоны тәмам. Тиздән шелтәрләрне сынау өчен койнар су бирүне туктатачаклар. Тотлы, әмма зыянлы республиканың күзәтчелек идарәсе балалар сәламәтлегенә начар тәэсир итүче ризыклар исемлеген әзерләде. Шәһәрдәшләр вафат булган ветераннар белән бергә атлады. Чаллыда үлемсез полк акциясе ничек узды, Гүзәл Шихапова белеп кайтты. Шәһәребездә җылы бирү сезоны тәмам. Әлеге карар шәһәр башкарма комитеты тарафыннан расланды. Татэнерго җәмгыяте җылылык шелтәрләрен гидравлик сынауга керешә. Исегезгә төшерәбез, опрессовка һәм ремонт эшләре 15 майда башлана. Бу көннән Чаллының төрле районнарында этаплап койнар су бирү туктатылып торачак. Койнар суны туктату көннәрен Татэнерго оешмасының сайтыннан карап була. Шәһәрдәшләр йылан чагуга зарланып табибларга мөрәҗәгать итә башлады. Боровецкий урманында да шундый хәл теркәлгән. Бу очракта нәрсә эшләргә, кая мөрәҗәгать итәргә безнең сюжетта. Татарстанда очрый торган йыланнарның 4 төрен билгелиләр, алар арасында кара йыланда. Алар Түбән Кама милли паркы составына кергән Боровецкий урманында да бар. Просыпаются они все змеи в апреле. В мае у них у всех начинается процесс спаривания. Они, так скажем, кучкуются. И гадюка, и уж, и медянка нападает на человека только в случае, если вы наступили на них. Очень редко, даже если вы проходите рядом, они либо отползают, либо пытаются вас напугать. Гадәттә йылан чагуга гөмбә җыючылар балалар зарлана. Узган ел йылан чагуның 2 очрагы теркәлгән. Әгәр йылан һөҗүм итә башласа, табиблар булдыра алганча әзрәк хәрәкәтләнергә куша. Ярадан аугыны суырып алырга ярамый. Ул суыручы кешенең организмына керергә мөмкин. Иң мөһиме, зыян күрүчене тиз арада хастаханәгә озатырга кирәк. Тут мы окажем необходимую помощь. Существует антидот так называемый. В наших широтах, если это гадюка, то у нас есть сыворотка против яда гадюки. Постановка данной сыворотки практически сведет к минимуму все побочные эффекты. Йылан бер кайчанда беренче булып һөҗүм итми. Әгәр юлда очраса, аны читләтеп узарга кирәк. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Республиканың кулланучылар хукукын яклау һәм күзәтчелек идарәсе балалар һәм өлкәннәр өчен зыянлы булган тотлы ризыклар исемлеген төзегән. Белгечләр аңлатуынча, җәй җитү белән урамда, алачыкларда балаларны кызыктыручы тәм-том сата башлыйлар. Аларның күбесенең составында е кушылмалар бар. Алар астма, аллергия кебек авырулар китереп чыгарырга мөмкиннәр. Исемлектә беренче урында йогуртлар тора, аннары газировка, чипсы. Составына үсемлек мае кергән туңдырма да ашказаны өчен зыянлы булырга мөмкин. Сагыз, попкорн, тотлы мамык та сәламәтлек өчен зыянлы. Әгәр дә аларны татып карау теләге көчле икән, белгечләр аз күләмдә генә авыз итәргә куша. Әгәр дә сезнең берәр проблема борчыса яки шатлыклы вакыйга белән бүлешәсегез килсә, Чаллы ТВ телеканалының Койнар элемтә телефонына мөрәҗәгать итегез. 51 31 31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Шалтыраткач автоответчикка исем, фамилиягезне, телефон номерыгызны калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләр сезнең белән үзләре элемтәгә керәчәк. Чаллыда җиңү көненә багышланган бәйрәм чаралары гадәттәгечә Муса Җәлил скверында башланды. Бәйрәм парады Ватан ана мемориал комплексы янында узды. Бүген шәһәребездә 2476 ветеран яши. Кызганыч, аларның саны ел саен кими бара. Шуңа да карамастан парадка килүчеләр саны арта бара. Алар арасында геройларның балалары, оныклары. Сейчас далеко, далеко, между нами снега и снега. Советлар Союзы герои Муса Җәлил скверында студентлар сугышка багышланган җырлар җырлады, шигырьләр сөйләде. Ел саен биредә ачы еллар шаһиты Муса Җәлил әсәрләре дә яңгырый. Ватан ана һәйкәле янында да йөрәккә үтерлек сүзләр сөйләнде. Память о ней никогда не померкнет в наших сердцах и всегда будет передаваться из поколения в поколение. 9 мая 1945 года навсегда вошло в летопись нашей многонациональной страны как день торжества и скорби. Это праздник без срока давности. Он самый величественный и самый дорогой. Вафат булучыларны 1 минут тын калып искә алдылар, аларның исемнәре һәйкәлдә мәңгеләштерелгән. Вспомним всех солдат Великой Отечественной,
Ветераннар да аларның нәселен дәвам итүчеләрдә бөек ватан сугышын онытмый, олы яшьтә булуларына да карамастан барысын да хәтерлиләр. Истәлекләрен балаларына, оныкларына сөйлиләр. И вот у меня сын, он очень много знает про деда, который воевал недавно, совсем тоже умер. И он тоже знает, как он воевал, как отважно воевал, все про это знает. Стараемся прививать это молодежи. Лек безнең монда школда сугышка хәтле ике генә школ булган. Берсе урыс школа Димитровая, берсе татар. Имени Мулла Нура Вахитова. И шул Мулла Нура Вахитовның школында директор булган. А все равно икенче көннек сугышка киткән. Аны калдырасы булганнар монда, а ул ни за что инде кылмаган. Миңа 7 яшь иде. Хәтердә әтине озатканым. Нигә фронтка әти үлде минем Мәскәү астында. Калинин өлкәсендә Тарутино дигән авылда. Сугыш башланганда мен Сорман районында Озалак авылында идем. Мен 27-14 яшьем. Колхозда эшлидем уже. Потому что безнең семья зур. Әти, әни менә уже эшләргә куштылар. Unutmasınlar үткәннәрне. Biz ничек bu neyini тормышны biz яулап алдык. Бүтән кешебезне биреп. Парад ел сайын югары дәрәҗәдә үтә. Быел да аны барабанчылар ачып җибәрде. Студентлар, мәктәп укучылары, янгын сүндерүчеләр, патруль хезмәткәрләре һәм башкалар дәвам итте. Һәйкәл янына 30 меңгә якын кеше килде. Мәңгелек ут янына кызыл канәфер һәм роза чәчәкләре куелды. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолода үлемсез полк колоннасы берничә чакрымга сузылды. Акциядә дистәләгән 1000 шәһәрдәшебез катнашты. Шәһәрдәшләр сугышта катнашкан ата-бабаларының портретін тотып азатлыктан мәйданга таба атлады. Кайберәүләр акциядә беренче тапкыр катнаша, ә күбесе ел сайын 9 майда геройларның портретын күтәреп чыга. Гаиләдә фотолар сакланмаса, ветеранның исеме һәм фамилиясе язылган такталар да бар. Her yılını üzümün менә шул бәйрәмгә чыгарга тырышам. Менә üzümнең менә бу внукларны бөтенесендә шул нигә өйрәтергә исәм бар. Алла бер салат итсә. Булай инде әти менә минем 7 ел хезмәт иткән. 42 елны 2 январында армиягә алынган булган сугышка. 47 елны гына кайткан. Әле сугыш беткәч 2 ел Берлинда алар восстановительный эшләр, шул эшләр иткән. Он воевал в Втором Украинском фронте. 2 года только мог воевать. Раненый, уже ампутировали ногу, вернулся домой. Это те люди, которые сами сегодня не могут встать в этот строй. Значит, мы за них должны встать. Я несу сегодня портрет прадедушки моего сына. Он погиб в Польше. Его нашли уже много-много лет спустя, информацию о нем. Сначала он был погибший, числился погибшим без вести, а потом узнали, что он погиб в Польше. Теперь мы знаем, где его могила. Колонна Хәсән Туфан проспекты буйлап мәйданга таба атлады. Аларны тамашачы басып каршы алды. На старых фотографиях в руках спаситель. Святые предки наши идут в рядах бессмертного полка. Рядовые гвардии и маршалы плечом к плечу в одном строю. Бәйрәм театраләштерелгән тамаша концерт белән дәвам итте. Ахырдан җиңү салюты яңгырады. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бизәкле келәмнәр, милли кием кигән курчаклар, балчык һәм агачтан ясалган әкият геройлары. Буларны Чулман бизәкләре район ара декоратив гамәли сәнгать конкурсында күреп булды. Бәйгенең финалы Туган як тарихын өйрәнү музеенда үтте. Бирегә Татарстанның иң яхшы сәнгать осталары җыелды. Чулман бизәкләре бәйгесенең финалына республиканың 9 районыннан 172 кеше килгән. Тырышып матур әйберләр эшләделәр. Бөтенсе талантлы, бөтенсе тырышып үзләре дә монда килделәр. Әлеге бәйге Россия президенты гранты акчасына оештырылган. Конкурсның сайлап алу этабы декабрьдән башланды. Бәйгедә балалар да, тәҗрибәле осталар да катнашты. Мәсәлән, шәһәрдәшебез Фаат Закиров юкә һәм тал агачларыннан төрле эшләнмәләр ясый. Бу әйберләрне ясый башладым 20 ел элек. Менә үземнең нәрсә башка килә шуларны. Күпсенчә менә бу безнең татар авылларында булган нәрсәләр, әйберләрне. Кам аланынан килгән Наилә Бурмистрова балчыктан сыннар иҗат итә. Бер фигураны ясар өчен 2-3 көн. Мин аны башлыйм, эзләп кенә
Башлаганда даже нәрсә башлаганын да белмим. Кирен башлыйм, нәрсә килеп чыга, шул килеп чыга. Осталарның иң-иңнәре август башында Биектау районында узачак халыкара фестивальдә катнаша. Мәрьям Файруш, Нилдар Шайдуллин, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән саубуллашам. Исән сау булыгыз. По совету дедушки, по совету мамы, ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». Внимание! В глазной клинике Газизовых акция. Весь май скидка для пенсионеров на операцию катаракты 5000 рублей. Обследование школьников бесплатно.